Телиме ул түләргә, теләмиме ул түләргә. Менә шул безнең тормыш, мондагы тормыш шуннан зависит итә инде. Менә теге елны җуллар ясадылар. Кеше килә җыри. Бер 60-60тан артыграк явка булды. Киләләр анысы. Бу 3нче ел инде менә үткәрәбез. Иң элек 100 тәңкәе, аннан соң 200 булды. Менә быел тагы 200. Хәзер бит авыл советләренең акчалары юк. Алар акча белән бик эшләмиләр. Вот. Үзебез, Аллаһка шөкер, жарыянысы. Голосование-то я с вами согласен, что надо голосование, но чтобы это исполнялось голосование-то. Оно же ведь исполняется очень плохо. Ленина, да? А Татарстан где сделали? До тебя сделали, нет? Ну там да. Ямочный ремонт. Ямочный ремонт. Не было такого вопроса, что ямочный. Будет такая сплошная дорога. Трофимову Владимиру Петровичу сказал, я говорю: Володя, почему не сделали по Татарстану? Денег нет. Я говорю: как денег? Мы выделили деньги, ты, скажи, заплатил по 200 рублей, и денег нет. Ну, налог-то мы испокон веков и платим. Только раньше платили 2 рубля, а раньше сейчас 200 рублей. Ну, платим-то, платим мы государству, такие, чтобы государство нам помогало, как говорится. Менә быел гына әле тоже жоллар салынды Ленин урамы буенча. Татарстан буенча, правда, акча җитмәгәндер, наверное, ямочный ремонт ясадылар. Ну, эш күренә. Ну, бу мәҗбүр ителми бит инде, по идее. Авылда менә үзебезнең Шәпшидә һәр юллар үзгәртелде. 2нче елга менә яктылык фонарларны алыштыру турында сүз бара инде. Кайбер урамнарда эшләнеп бетмәгән эшләр бар, шулар эшләнә, детский площадка урнаштырылачак. Мин уйлыйм, авыл халкы бик теләп катнаша. Юк. Бу толк түгел нәрсә түгел. Чо, монда бер нәрсә юк. Балаларга развлечение бер нинди юк. Парклар запущены, бөтен нәрсә толк юк монда. Хәзер инде дәүләттән генә көтеп нәрсә көтәбез инде, дәүләткә генә ышану юк инде. Үзеңә дә бер без үзебез өчен инде бер үзебез өчен, балалар өчен кирәк барсы да, шуның өчен тырышабыз бит инде. Барсы да кирәк. Барлар инде каян беләм, мин бар инде ул биналарны эшләгән кеше түгел. Мин инде нидә дәрк булып эшләгән кеше генә, укыган кеше түгел. Бирәбез инде, аны бирмәй калмыйбыз инде, ел сайын бирәбез җаны. Ну, налогларның турында нәрсә әйтим инде. Аның файдасы бармы, юкмы белмибез. Без күрмибез, кая акчалар китә. Акчаларны төләп барабыз инде. Күп кешесе төлибез дә. Әлбәттә төлиләр. Андый бурычлар калмый. Но факт үзгәреш. Ну, бу вакыт менә юллар ясадылар, центральныйлар. Менә яңа сельсовет председателе булгач, движение булды инде движениесе. Әлбәттә. Көтәбез дә. Үзгәрешләр булса бәтрәк. Начар яклары үзегез күрәсез инде. Менә бездә монда нинди кибетләр булды, зур кибетләр булган. Үзеннән обувной, мебельный, Казан турында уйламаган ик та ул вакытларда. А хәзер бөтен нәрсә Казанга барабыз, Биктауга барабыз. Монда үзебезнең бетте инде. Ансын барып сорашсам бит алар берсесендә икенчесенә әйтәләр, салыналар. Тегесе тиеш дип, тегесе әйтә, монсы тиеш дип. Дөресен каян беләсен аны. Безне менә булай тәртипне җибәрәләр. Агнадыгыз дип әйтәләр дә. Без әйтәбез, агнадык, чыгасын. Бер нәрсә дә агнамадым. Кая, ну бу вакыт селкенә шу күренде инде, ясаганнар, хәбәрләре күренә. Ну, платим налоги, да, вот как обычно. И хотим, чтобы дороги были хорошие, а дороги плохие, еще хуже и хуже. Ну вот Ленин сделали, вот здесь чуть-чуть ямки заделали, а основные дороги не сделали. Я не знаю, кому обращаться и что делать.